Біз қазір сізні Көкмара орманларына экскурсияға шақырабыз. Коронавируслы шыр деп соф хава суларға түгел әлбәтте. Бір ел элек Көкмара районы орманында табылған бик-бик қырмызға оясы bu атнада Россияның рекордлар китабына тіркелді. Көкмара итекләре, табалары, шәлләре халқы үте дә тырыш булган әлеге район символы булып хәзер һичшиксез кырмызканы куярга була. Бу яны кем эзләп таба? Аның янына туристлар өчен сукмак салырлармы? Бу хакта Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Безнең илдәге иң зур кырмызга оясын без менә шушы Көкмараның Чыршы урманыннан эзләп таптык. Моннан ерак түгел Тырыш авылы. Күрәсең, аларның кырмызгалары да тырыш. Әнә ничек итеп 2 метр 20 сантиметрлы оя корганнар. Доказанный әйбер. Урман уртасындагы бу соры тауга игътибар итүче дә, иңен буен үлчәп караучы да журналист Рәмис Латыйпов була. Беренче тапкыр күргәч тә Инстаграмына элә. Аңа бу кырмызга оясы турында кызы Айгизә сөйләгән икән. Сез моңа ничек тап булдыгыз? Мин кичкенәрәк вакытта ул инде бар иде. Мин дәваны белән монда Гамбаширга килгән идем. Мин аны килеп күрсәтте мине нинди зур дип. Без әти белән бергә бардык. Менә мин кызым әйткәнчә, монда зур кырмызкаялары бар иде, әмма ул моның кадәр зурлыкта түгел иде. Менә шушындый размерда мин аны былтыр октябрь аенда күрдем. Мин монда май аенда килдем. Анан соң сразу менә теге яз көне җир кибүгә исән микән дип күрергә теләйм. Моның бикендә килгән, монда кырмызкалар теге чын кешеләрне чаба-чаба эшләп яталар. Тырыш авылы кырмызкаларының тырышлыгын ул илгә танытырга ниятли. Россиянең рекордлар китабына кертү өчен гариза җибәрә. Теркәү мәшәкатьләре 1 елга сузыла. Алар сорадылар, онлайн төшерергә кирәк дип. Онлайн монда телефонны куябыз да, ләкин монда телефон эшләми. Агачтан төшердек башта булай дип төшереп карадык. Әмма ул теге дәлилләнмәгән килеш килеп чыга. Шуңа күрә алар махсус шундый корылма төзергә куштылар. П хәрефе шикелле итеп. Баскычлар белән менеп шулай эшләдек. Һәм әле өстә теге бернинди авыш булмаганын күрсәтер өчен стакан белән суда куйдык. Шунда стакан белән су торды. Без монда кырмызкаларны булай куа-куа шуны үлчәдек. Биеклеге 2 метрдан артык, диаметры 4 метр 20 сантиметрлы бу ояның илдә иң зурысы булуы турындагы документ бу атнада килеп төшә. Монда рекордсмен Латыйпов Рәмис дип язылган. Юк, бу билгеле монда рекордсмен дип язылган, дөрес булса бәлки рекорд дип язарга кирәк булгандыр инде. Бу табигать рекорды инде. Монда минем ролем юк, мин өймәдем. Минем моны бу урынны билгеләп үтәсем килде. Шундый безнең әгәр табигать казанышлары бар икән безнең Ничә бала кеше белмәскә тиеш, кеше дә белсен, бөтен кеше дә белсеннәр. Әлегә кырмызкалар кышкы йокыда. Без килгән дип ник берсе башын тыгып карасын. Аларның саны берничә дистә миллион дип чамаларга була. Чөнки бу урман санитарлары зур булмаган ояда да 5 миллионнан арта икән. Җир астына 1 метр тирәнлектә казыйлар дип белгечләр. Бал кортлары ил аерган кебек кырмызкалар оя аера. Иң зур кырмызка оясы янәшәсендә менә шундый берничә кечерәге бар. Тырыш кырмызкалар турында без урманчыларга да хәбәр иттек. Мондагы ояларны алар күреп белсә дә, Россиядәге иң зурысы булуы турында белмәгәннәр иде әле. Мондый зурысын әле чыгатканыбыз юк иде. Соңгы елларда урманнарда киселү эзегәнлектән кырмызкалар ояларын зурайталар, тынычлыкны яраталар. Көкмарада хәзер бу баһадирны да кадерләп сакларга ниятлиләр. Гаражы итеп моторлап, буяп куярга исәплибез. Сәртикбаш авыл җирлеге башлыгы бу яңалыкны интернеттан укып кына белгән. Уяны барып карарга җай чыкмаган әле. Иң зур кырмызга оясын туристлык маршрутына кертергә хыяллана. Без моны бигрәк тә шат булып каршы алырбыз туристларны. Ул бит инде хәзер безнең республика күләмендә дә туризм арттыру программалары бар. Бәлки шуның файдасы белән берәр программаларга кирип китеп булыр иде дип. Тырыш авылында һаман тырышалар. Кырмызкалар карап йөрергә вакыт тими диләр. Я без көн сайын күрәбез инде, урманга кергәч шул йөргәндә барып карыйсыңмы дип. Күргән бар инде кырмызкаясын. Кой икәнгә белмим. Интернетта иң зур кырмызка оялары турында төрле мәгълүмат бар. Менә Бурятиядәге ояның биеклеге 170 сантиметр. Ә монысы Томскидагысы 2 метрдан артык. Тик алар рекордлар китабына теркәлмәгән. Бүгенге көндә иң зурысы Көкмараныкы. Тик урманчылар соңгысы булмас диләр. Чөнки безнең урманнарда тагын да зураклары очрый икән. Кырмызка ул бит инде менә тырышлык символы. Һәм иң зур кырмызка оясын Татарстанда булуы бер дә гаҗәп түгел. Фәйрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.